24 дәрес алып татар тілінде сөйлешірге үйренерге була. Бүгін Татарстанда татарский Дмитрием Петровым тапшыру башланып кетті. Россияның тоналған полиглоты тілеген һәркемне телеэкран аша татар тіліне үйреті. Біздің каналдан дәресләрне қойшан һәм нишеде қарарға мөмкин. Бу хакта толырак алдағы материалда. Уфтанмағына татарчаны синде үйрене аласың. Проектның авторлары шулайды. Тапшыруны қараған һәркем тіліне ипи тозлық болса да білешек. Син миннен китәсенме? Шулай шул инде. Мин бик шат. Монда 8 шәкерт, хуҗабикә, эшмәкәр, журналист, тарихчы, туризм буенча дәүләт комитеты рәисе, рэп башкаручы һәм президентның матбугат хезмәте җитәкчесе Эдуард Хайруллин. Проектның авторы да продюсеры да ул. Я Шахар Малай, то есть я в городе родился, и татарский как-то мне вот до сих пор не было случая, чтобы я его почувствовал, ну, с теми преподавателями, которые были. И тогда я подумал, что, может быть, нам выйти за рамки этой системы. Исәнмесез, кадерле дуслар. Остазлары 50 телдә сөйләшүче Дмитрий Петров. Дмитрий Петров по нашей просьбе буквально за 2 месяца изучил его. Инде хәзер үзе өйрәтә, телнең бөтен нечкәлекләренә төшендереп. Как избегать русского акцента в татарском языке. Яратам, да? Такое более задний звук. Настоящий татарин русского точно опознает вот по этому звуку «а». Курчаклары татарча сөйләшсә дә, аларны ясаучы Эльза Хөснетдинова телне яхшы белми. Бу проектта катнашып, ул татарчаны санаулы сәгатьләр эчендә үзләштерә. Татар телене искә төшерергә булыштылар. Рәхмәт. Шәхсем рәхмәтем. Когда я вижу фразу, я уже понимаю, например, из каких составных частей она составлена, где там притягательная вот, частичка, где суффиксы, вот это все. Белем бәһәтле ите. Дәрестән өзекне бүген үзенең Инстаграмына Рөстәм Миннеханов та урнаштырды. Искитмәле шәп, матур башлангыч дип бәяли күргән кешеләр. Этот курс рассчитан на людей всех возрастов, поэтому вместе с сыном будем, я думаю, изучать татарский. И, наконец-то, татарча сөйләшәбез, икәү ләшеп. Әлеге лингвистның татар телен сайлап алып, татар теленә йөз белән борылып, шушы дәресләрне үткәрергә алынуы ул мактауга лаек. Татар телен 24 дәрес эчендә өйрәнеп буламы? Дмитрий Петров булдырабыз ди. Без булдырабыз. Видео сабакларны безнең каналдан һәр эш көнендә кичке сәгать 5-тә карарга мөмкин. Кабатлау 23 сәгатьтә, ял көннәрендә 13 сәгать 30 минутта күрсәтәләр. Моннан тыш һәр дәрес YouTube каналына эленә. Рамзилә Гафиятуллина, Наталья Мизина, Илшат Мөхәммәтов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.